тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мөршидә Рафат кызы Шарияева каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Михран. Бердән бер баласы Эдуард, килене Әлфия, оныклары Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әнкәем, яраткан кайнанам һәм әбекәебез 1964 елның 14 ноябрендә 7 балалы гаиләдә бабабыз Рафат, әбиебез Рәшидәнең 4нче балалары булып якты дөньяга аваз сала. Безнең сөекле кешебез бар гомерен безгә багышлаган шәхес. Яраткан хатының бар көчен үзенең мәхәббәтен, вакытын безгә, гаиләсенә бүләк итте. Балабызны тәртипле итеп үстерергә тырышты. Бүгенгесе көндә яраткан оныкларыбызны үстерешергә ярдәм итеп яши. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаларыңа газиз ана, оныкларыңа сөекле әбекәй булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт, синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчанда өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Нинди бәхет тату гаиләдә яшәргә. Анда барысы да бер-берсен яраталар һәм аңлашалар. Тормышыбызның авыр мизгелләрендә син кадерле безгел таяныч булдың. Син бүген иң матур туган көнеңне каршылыйсың. Инде хезмәт һәм якыннарың турында кайгыртып үткән елларың артта калды. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа. Син безнең әниебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр, аларны дөрестләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип серенада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, кавказлылар сыман озак яшә газизыбыз. Безне туган көнеңдә яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Туган көнең белән яраткан кешебез безнең. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур үссен, әнкәебез, әбекәем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Мөршидә Рафатовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгелебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгелебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе
etsin. Ömürgeyler motor üde parlaşıp usangına, sürelimizi yuyalıkını yaratıktır sangına. Durmuş yollar